России! Здравствуйте! Нам, гражданам России, нашему президенту и лидеру Народного фронта Владимиру Путину за то, что вы показали свою силу, сплоченность и бесстрашие. Слава! Затлы Кырым татар халкы 20 ғасырда зор фәжиға кешірді. Тоталитар режим аларны туған жерлерінен Ирак чүлләргә сірді. Ләкин бұл халық сынмады, югалмады. Мен қиынлықлар аша 90-шы еллар башында яңадан үз ватанына әйләнеп қайтты. Ни кызганыч, аларга анда яқты шырай күрсәтүче генә табылмады. Инде 20 елдан артык тугандаш халык үз ватанында урнаша алмый интегә. Без Татарстан халкы Кырым татар кардәшләр язмышына бер кайчанда битараф булмадык. Шул 90-шы елларда татар яшьләре күпләп Кырымга барып, аларга үз җирләрендә урнашырга, төпләнергә булыштылар. Ләкин әле бүген дә аларның шактый өлеше йортсыз, җирсез интегә. Бүгенге катлаулы вазгыятьтә Татарстан Республикасы Кырым татарларына ярдәм кулы сузды. Татарстан делегациялары Кырымга барып, андагы төрле даирәләр белән сөйләшүләр уздырдылар. Иң мөһиме, беренче очрашуларда ук без Кырым татар халкы вәкилләре белән аңлаштык, туганлык хисләре кичердек. Татарстан вәкилләре Кырым Республикасы җитәкчелеге алдында Кырым татар халкы хокуклары мәсьәләләрен күтәреп чыктылар. Шушы сөйләшүләр нәтиҗәсендә Кырым татар халкының хокукларын тәэмин итү буенча конкрет гарантиялар билгеләнде. Ул гарантиялар турында инде бүген дөнья җәмәгатьчелегенә дә билгеле булды. Кырымдагы очрашуларда без Кырым татар халкы мәҗлесе белән бөтен дөнья татар конгрессы арасында ике яклы шартнама төзү турында килештек. Ул документның нигезендә без бер-беребезгә тагын да якынаю теләге һәм ике халыкның тормышындагы күп өлкәләрне içine арган үзара хезмәттәшлек салына. Бүген ике халык içinde туган телләребезне саклау иң татарлар белән элемтәләр турында бара. Чөнки һәр кемгә аңлашыла, бүген Кырым җәмгыятенең иң хокуксыз өлеше булган Кырым татарларының мәнфәгатьләрен тәэмин итү беренче урында торырга тиеш. Без моның шулай булачагына ышанабыз. И до утра алмадым. Шундай бәрәм булган. И мы сегодня мы полностью поддерживаем позитивными обстоятельствами и направлены на недопущение распространения экстремизма. Не только в Украине, но и у нас в стране, нашей любимой России. Итоги Крымской. Рафаэль абый карап торам да, мында укытучылар күп, монтажда эшләүчеләр күп. Дәүләт хезмәткәрләре бөтен сезне мәҗбүр иттеләр белән монда чыгарга. Ну, это член правкома. Ну, как обязанность, да. Приветствовать, что Крым бізге таған это Россия кірді. Кырым татарларына алар ничек файдалы булыр микән монда кушылу? Файдалы булыр. Буду надеяться, что по правам, по языку, по всему будет, то есть у них все будет нормально. Но, бля, Украина булар, чего они добились? Ничего не добились. Украина булганда, чего они добились? Что они имеют? Ничего не имеют. Лауреату государственной премии Российской Федерации Ринату Максумовичу Харисову. Үзебез чыктык. Бу язуны кем язды? Hürmetli Kazanlılar, Tatarstanlılar, bildiğin acayip şartın, benim gönlümde gururluk. Для друзей, мы для друзей найдем